Нишләтәсез сез яшьләрне? Митем нәрсә эшләтәбез? Тәртип бар да. Һәм алар әйтәләр, Илүзә, сиңа рәхәт. Синең атна сайын массажга барырга финансларың бар. Әйме? Мин үзем генә беләм инде, ничек миңа ул финанслар килә, әлбәттә, ләкин шулай да. Миңа бөтен нәрсә ярый дигән фикерләү белән нарцисстлыктан менә икесе арасындагы шик нинди? Байлар психологиясе һәм ярлылар психологиясе дигән сүз дөресме? Әлбәттә. Кайтты кайнана янына килен. Мин үземә бөтенсен дә рөхсәт итәм. Кайтты, аякларын бөкләп, диванга менеп утырды. Кемгәдер бөтен әйбер шундый җиңел генә бирелә кебек. Менә аның каршына подноска салып, китереп куялар бөтен әйберне. Кемдер тырыша да бер нәрсәгә дә ирешә алмый. Мин үземә нәрсә рөхсәт итәм? Үзеңне чикләүче күрсәтмәләрдән ничек котылырга? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Җавап бар тапшыруның бүгенге чыгарылышында без беренче татар коуч, психолог Илүзә Әминова белән уй күрсәтмәләр, кешенең фикерләве турында сөйләшәбез. Хәерле көн, Илүзә. Хәерле көн, Гөлнара, хәерле көн. Әлбәттә, инде безне караучы тамашачыларыбыз дип әйтәм. Сәламләргә сезне бик шат. Илүзә, килешәсездер, без еш кына күпчелек үзенең көндәлек уй фикерләренә гомумән игътибар итмибез. Әлбәттә. Кешенең уй фикерләве аның тормыш дәрәҗәсенә ничек тәэсир итә? Менә без шулай итеп яшәргә күнеккән, дөресен генә әйткәндә, ул тәрбиядән дә килә инде, Гөлнара, әйме. Без уйларыбызга бик игътибар итмибез. Менә шул дәрәҗәдә автоматлаштырылган безнең тормышыбыз. Без торабыз, без беләбез, ашарга әзерләргә кирәк икәнен, балаларны озатырга кирәк икән. Мин инде үз исемемнән чыгып әйтәм, әйме. Балаларны озатырга кирәк икән, тормыш иптәшебез, аны эшкә китергә кирәк. Һәм менә шушындый әйтергә кирәк, шундый бер тәгәрмәчтә, әйме, куласада әйләнәбез дә, һәм тормышның уйларга, безнең сөйләгән сүзләребезгә, гамәлләребезгә дип әйтәм инде, бәйле икәнен, шулардан чыгып, чынбарлыгыбыз төзелгән икән онтабыз. Чынлап, Гөлнара, менә мин хәтта үземнең чыгышларымда, мастер-классларымда менә хәтергә алсаң, әйме, мин хәрәкәтләремдә хәтта аны күрсәтте, әйме. Мин чын мәгънәсендә милләтебезне дип әйтәм инде, чөнки минем бөтен чыгышларым татар телендә бара, әйме. Милләтебезне өйрәтәм. Уйларыбыз, сүзләребез, гамәлләребез безнең чынбарлыгыбызны, көндәлек тормышыбызны билгели. Һәм аларны менә бүгенге темада шул хәтле кызыклы. Әгәр дә менә бүгенге теманы, безнең чыгышыбызны караган кешеләр берникадәр мин әйткән киңәшләргә дип әйтәм инде, күз салып, кулак салып аны эшләсәләр, әйме, искиткеч үзләренең тормышларын үзгәртәләр. Алайса без безнең тамашачыларга дәфтәр белән каләм алырга тәкъдим иттек, чөнки киңәшләр чынлап та Илүзәдән күп булыр дип өметләнәм мин. Әлбәттә. Шулай да менә тәрбия дидек. Безнең тәрбиябез шундый. Тәрбия безнең балачактан керә. Шуңа күрә беренче сорауда балаларга бәйле булсын әле. Менә баланы тәрбияләгәндә ничек тәрбияләргә һәм аны нинди сүзләр белән ачуланырга ярамый. Дөресме ул, менә без баланы ачуланганда аны син надан, син мыкыт дибез икән, ул шуны күбрәк сеңдерә бара һәм шундыйга үрелергә мөмкин дигән сүзләр. Менә безгә әйме, Аллаһыбыз дип әйтәм инде, табигатьтән бирелгән шундый инструментларыбыз бар дип әйтәм инде. Тирәлекне кабул итү инструментлары. Күрәбез без, ишетәбез без, тоябыз без, әйме. Менә шуның аша без формалашабыз бит. Шулай булгач, менә хәзер мин балачакка да ипләп кенә кайтырмын, әйме. Балачактан ничек тәрбия алабыз, безнең көндәлегебез, көндәлек тормышыбыз шулай алга таба языла. Менә була, килеп җитә шундый момент дип әйтергә кирәк, мизгел, кеше инде аңлылыгы кушылып, балачакта булган нәкъ менә шул күрсәтмәләрне, әйтергә кирәк, шикләүче күрсәтмәләрне үзгәртеп, икенче төрле адым белән бара башлый. Андый да бар. Тигәле бит андый моментка, андый мизгелгә җиткәнче бит балачактагы белән яшибез. Мәсәлән, мин сезгә шундый кызык кына әйбер әйтәм, әйме. Бер көнне ипи салам. Үзем ипи пешерәм, әйме. Һәм шунда әниемнең әйткән күрсәтмәсе искә төшә. Эшләмәгән эштән шайтан көлгән. Димәк, беренче тапкыр эшләгән эш бер качан да уңышлы булмаячак дигән әниемнең күрсәтмәсе. Мин әйтәм, беренче тәвәккәлләп тотынган эш һәр вакыт уңышлы була. Бу минем күрсәтмә. Мин аны үзгәрттем. Һәм кызларыма да менә шул күрсәтмәне хәзер бирәм. Менә күрәсезме? Балачактан әнием әйтеп үстергән күрсәтмә мине күп әйбердә тыя иде. Ул әйтә диргә. Менә шулай инде ул. Эшләмәгән эштән шайтан көлгән.
тотынмаска, мәсәлән инде, мине тыядыр. Димәк, бала чактан ук балаларыбызны күрсәтмәләрне дөрес иттереп, формалаштырып үстерергә кирәк. Безнең бу нәтиҗәләр ул күбрәк тыю белән тәрбияләнгән, һәм үзләре дә балаларны тыю белән тәрбияләгән бу. Аннары бит әле Гөлнара шундый кызык әйбер бар. Без барыбер ни дисәк тә, менә буыннар бер-берсенә охшамаганнар. Мәсәлән, галимнәребез әйтергә кирәк, берникадәр шундый чагыштырмача инде бу. Мин бирәсе мәгълүмат хәзер инде. Тик шулай да аңа колак салырга була. 80нче елга хәтле туган буын, булдылар копияләштерү моделендә яшәделәр һәм тәрбияләнделәр. Мәсәлән, әтием шофер, мин дә шофер. Әнием укытучы, мин дә укытучы. Әтием ишкән бит, әле нишләп миңа ярамый? Әтием тәмәке тарткан, нишләп мин тартмаска тиеш? Күрәсезме? Копия димәк, үрнәгендә дип әйтәм инде, копия модель копирование дип атала. 80нче елга хәтле туган балаларда бөтенесендә шул, әгәр дә безне тыңлаучыларыбыз да минем сүзем белән килешерләр, шун мәгънәсендә. Әле син дә менә хәзер тыңлап утырасың да һәм анализлап утырасың. Әйе шул дип, 80нче елдан 90нчы елга хәтле. Менә бу 90нчы елны берникадәр 95нче елларга хәтле сузалар, улаймы? Тик шулай да 80нче елдан 90нчы елга хәтле менә шушы аралыкны әйтәләр яңа шундый буынга күчеш чоры. Чөнки без, менә ул мин 85нче елга, син шул аралыкка керәсең, без менә хәзер бездә һаман бар әле модель копирование. Копия алу модели бар, тик без менә бу гаиләдә, мәсәлән, күршеләрнең әтисе, күршеләрнең әнисе балаларына нык матур эндәшәдер. Мин дә шулай эндәшәм. Без шикләрне киңәйтәбез. Әйе. Без менә шул модель копирование белән яшәүне дәвам итәбез, тик без читтән дә алабыз. Мәсәлән, менә минем әни миңа бер качан да яратам дип әйтмәде. Тик күрше апасы гел балаларын үбеп мәктәпкә озатадыр. Мин дә балаларымны үбеп озатам. Күрәсеңме? Мин ине алмыйм, ә күршене алам. Модель итеп, Хәзер инде аннан соң 95нче елдан соң 2000нче елларда гомумән балалар икенче, алар хәзер үзләре тудыралар модельне. Алар өчен модель копирование дигән әйбер дә түгел. Алар гомумән мөнәсәбәтләрне үзләре тудыралар. Хәзерге яшьләр белән әгәр дә менә әйтергә кирәк 20 яшьлекләр, менә минем әйтергә кирәк туганымның балалары, бер туганымның балалары белән мин аралашам, алар чыннан да шулай. Алар өчен модель копирование юк. Алар үзләре тудыралар. Үзләре ничек яхшы дип саныйлар, менә шулай эшлиләр. Һәм менә буыннар алмашы, буыннар бер-берсенә ошамау, һәм инде тәрбия һәрбер буында үзенчә икәнлеге, менә бу берникадәр чикләүче күрсәтмәләрнең дә төрле буынга төрлечә тәэсир итүе күренә күпкә. Шулай да безгә бит инде бүләкне Кыш бабай гына бирә. Әйе. Гади тормышта без һәр нәрсәне тырышып алырга, күп көч куярга, җиңел генә бер нәрсә дә бирелми дигәнгә күнеккән. Менә шушы күрсәтмәләрне ничек бетерергә һәм тормышны ничек җиңел итеп кабул итәргә. Менә бу күрсәтмәне дә әниләребез бирде бит инде. Менә сезгә кызык. Миндә күп мисаллар инде, әлбәттә сез ачуланмассыз, Мәсәлән, минем әнием әйтәдер, без гади гаиләдән, мин инде чын мәгънәсендә гади гаиләдән, авыл кызы мин, әтием минем механизатор гомер буе, комбайнда, тракторда эшләде, әнием минем пешекче, пекарняда ипи салды. Гади гаиләдә 7 бала без, мин 7нче, иң төпчеге инде. Һәм миңа әнием әйтте, байлык безгә төс түгел, кызым. Әйе. Бай кеше ул әдәпсез кеше, урлашканнар гына байылар, һәм безгә байлык һәр вакыт тырышып килде. Эшләсәң генә, ныгытып тырышсаң гына акчаң була. Ул менә шул мәгънәсендә миңа күрсәтмә иде. Һәм инде әйтергә кирәк, менә бу күрсәтмәләрне кай вакыт, Гөлнара? Гади, бөтенләй икенче әйтергә кирәк, күрсәтмәле кеше белән аралашып сөйләшкәндә генә дә үзгәртергә мөмкин. Хәзер аның, менә хәзерге вакытта интернет челтәрләре, мәгълүмат, булай гына әйткән, бум заманында, без үзебез өчен, әгәр дә без аңлыйбыз икән, мин финансларым минем нишләптер үсми. Мөнәсәбәтләрем нишләптер минем бер урында тора. Нишләптер минем тормыш дәрәҗәм гел бер урында гына тора. Минем үзгәрәсем килә дигәндә, нәкъ менә шул күрсәтмәләр белән эшләргә тиешбез. Махсус әйтергә кирәк, специалистларга дип әйтәм инде,
коучларга барырга кирәк. Күбрәк психологлар алар мөнәсәбәтләр буенча эшли. Коучлар алар нәкъ менә финанс мәсьәләләре, бизнес, менә шул мотиватор, менә шундыйрак мәгънәдә бит инде барырга кирәк. Алар бер сеанс җитә. Ансы инде икенче этап кешенең үз аңлашкан сайын бара торган этап. Көндәлек тормышта безнең бит әле янәшәдә яши торган кешеләр кемнәр белән аралашуыбызга да бәйле үзебезнең фикерләүбез. Мәсәлән, минем бер якын дустым бар иде, ул гомер буе депрда иде. Күңел төшенкелегендә кәефсез, бөтен нәрсә начар, шундый кара күзлектән кара торган. Һәм бер мизгелдә без аралашмый башладык, һәм мин хәтта үземнең фикер сөрешем дә үзгәргәнлеген тойдым. Шунлап та бит кешенең кем белән аралашуы һәм нинди фикерләргә колак салуыннан аның көндәлек тормышы да бәйле. Менә тагы бер тапкыр теге уй, сүз, гамәл дигәнгә кайтасы килә Гөлнара. Һәм менә безнең гомумән менә бүгенге сөйләшүбез, әңгәмәбез дәйме менә шул төп 3 билгеләүче дип әйтәм инде, көндәлек тормышны билгеләүче факторларга бәйле. Безнең бөтен бүген сөйләшүбез, аралашуыбызда. Безнең гомумән менә без синең белән утырабыз, әйме? Безнең организмда вибрацияләр бара хәзер. Безнең күзәнәкләребездә вибрациядә, димәк тирбәлешләрдә, әйме? Менә шул тирбәлешләрнең нинди булуына карап безнең тормышыбыз билгеләнә. Югары тирбәлешләрдәме без, әллә түбән тирбәлешләрдәме? Тик менә югары һәм тирән тирбәлешләрнең дә аның бит дәрәҗәсе югары булырга мөмкин. Мәсәлән, мин бәхетле булырга мөмкин, югары тирбәлеш. Мин усал, ачулы булырга мөмкин, шулай ук. Теге түбән тирбәлешнең югары дәрәҗәсе дип әйтәм инде, әнә шундый да булырга мөмкин. Тик менә безнең менә шушы тирбәлешләребезнең бөтен әйтергә кирәк факторларга да тәэсир итә. Уебызга да, сөйләмебезгә дә, гамәлебезгә дә. Әгәр дә без уебызның да тирбәлешләрен югарыга күтәрсәк, сөйләмебезнең дә тирбәлешен югарыга күтәрсәк, гамәлләребезнең дә тирбәлешләрен күтәрсәк, сыйфатын арттырсак, әйме, безнең көндәлек тормышыбыз үзгәрә, безнең тирәлегебез үзгәрә. Алар беләсеңме, менә шундый фикер бар, әйме, они не могут меня себе позволить. Алар мине үзләренә рөхсәт итәлми башлыйлар. Гөлнара, син әйтәсеңме, теге дус кызың белән сез аерылыштыгыз. Ул сине үзенә рөхсәт итәлми башлады. Син чөнки үсеп киттең, әйме, тирбәлешләрең белән, ул шунда түбән тирбәлешләрендә депрессиядә калды. Һәм ул сине үзенә рөхсәт итә алмаганга күрә, ул төшеп калды. Менә шундый мәгънәдә аңларга кирәк аны. Ул мин белән аралашмый башлады, фәлән төгән фәсмәтән түгел, әйме, менә ул мине үзенә рөхсәт итәлми башлады. Менә шулай сөйләшергә кирәк. Һәм тагы теге 3 факторга кайтсак, менә мәсәлән, уебыз безнең төрле. Хәтта бит әле кызык шундый ни бар? Әйтергә кирәк тәгълимат. Безнең уебыз безнең башыбызда гына формалашмый икән. Читтән кергән уйлар да бар икән. Уйлар да бит инде алар тирбәлешләр. Алар йөриләр менә шулай, әйтергә кирәк, бер никадәр гүләйт итәләр, һава сулап йөриләр. Һәм каяндыр сиңа килеп керергә мөмкиннәр. Шундый уйлар да бар. Һәм уйлар алар яхшы уйлар бар, тискәре уйлар бар. Мәсәлән, без синең белән залда утырабыз хәзер, әйме, кемдер ишек шакыды. Әйме, синең моннан фикер менде дә башка, әйме, һәйдә, нишләп йөри инде ул монда? Менә шунда безнең комачаулап, безнең эфирыбызны боза. Мәсәлән инде, әйме, уйны тотып алабыз, чөнки бу тискәре уй. Югары тирбәлешләрдәге уй түгел, түбән тирбәлешләрдәге. Шундук үзебезне тотып алабыз һәм әйтәбез, ул бит аны белмәде. Менә оправдываем дип әйтәбез, аклыйбыз теге кешене. Ул бит аны чыннан да белмәде. Һәм үзебезнең уйларыбызны тирбәлешләрен югарыга менгерәбез. Шул ук момент, мәсәлән, сүз, уйларны тәрбияләүне аңладык, әйме, югары тирбәлешләргә. Сүз мәсьәләсендә дә бар ямьсез сөйләшүче кешеләр, дорфа сөйләшүче кешеләр, бар тәмле сөйләшүче кешеләр. Менә йомшак итеп, син тәмле сөйләшеп тә кешене урынына куя аласың. Интонация белән. Кайбер кеше бит ямьсез сүзе белән урынына куйган кебек инде, әйме, тәмле итеп, матур итеп сөйләшеп тә урынына куеп була. Мәсәлән, әйдә бер гади генә мисал китерәм, тормыш иптәшем белән сөйләшүдә. Мәсәлән, ул нәрсәдер кабарып, шартлап бер фикерне әйтергә тели. Усаллаша инде, ачулана. Һәм без әниләрдә, кайнанамнарда кунакта. Әйме, һәм мин аңа әйтәм, Ниязым, минем бу турда хәзер сөйләшәсе килми. Өйгә кайткач сөйләшәбез. Мин аңа бер ямьсез сүз дә әйтмәдем бит. Ләкин ул шып туктады. Чөнки мин аңа интонациям белән, тоным белән белгерттем. Менә безнең сөйләмебез дә менә шулай төзек матур була икән, дөрес.
экологичный дип әйтәбез инде. Уебыз матур кешеләр турында. Әйме? Хәтта дөрес булмаса да тиз генә җайлап куябыз. Сөйләмебез дөрес, төзек, кешеләргә хөрмәт белән. Гамәлләр турында. Менә бардың, ипләп кенә кочаклап алдың мәсәлән. Кулыннан алып ярдәм иттең. Мәсәлән, шундый мисаллар, әйме? Кемгәдер анда ярдәм иттең, кемгәдер бүләк бирдең. Менә гамәлләрең дә дөрес. Менә шушы 3 факторга гына игътибар итеп без аларны тәрбияләсәк, Гөлнара, әйме? Без шундый гармонияга керәбез. Кай вакыт миңа иллюзия, син әзрәк кенә сәйер дип әйтәләр, әйме? Шун мәгънәсендә мин үземә шул дәрәҗәдә тәрбияләдем, хәтта миңа ямьсез итеп, дурфа итеп эндәшсәләр дә, мин матур итеп җавап бирә алам, һәм ул кешене калдырып китә алам. Әмма моны бөтен кешедә булдыра алмый иллюзия. Менә синең мисалыңа кайтыйк та, кайнаналарда ир кеше ниндидер мөнәсәбәтләр ачыкларга теләде, һәм син аны урынына утырттың. Гади генә әйттереп әйткәндә. Ләкин күпчелеге, безнең караучыларның күпчелеге хатын-кыз. Күп очракта без шундый ук тонда җавап та бирергә мөмкинбез. Әлбәттә. Шундый ук тонда җавап бирәбез, һәм әлбәттә инде бер сүз, 2 сүз, 3 сүз зур гына җанҗалга да китереп чыгарга мөмкин. Менә үзеңне ничек тәрбияләргә, җанҗал китереп чыгармаслык, гади генә әйттереп, һәм шул вакытта кешене үпкәләтмәслек иттереп җавап бирә. Гөлнара, минем улаймы, мин тормыш иптәшем белән 17 ел яшим. Син югары белемле психолог. Шуңа әйтәм. Менә хәзер мин сиңа шуңа. Минем психологик белемем юк. Һәм безнең караучыларның да психологик белемләре юк. Менә хәзер мин шуңа. Без эшләргә тиеш. Менә мәсәлән, мин инде 17 ел яшим тормыш иптәшем белән. Әйме? Бу 17 ел гомер ичендә инде без аның белән бер сүзсез аңлашуга җиттек. Менә 40 ел яшәп тә бер-берсен аңламаган кешеләр бик күп. Чөнки минем белемем бар һәм мин берникадәр хәйләм дә бар. Ничек аны җайларга, әйме? Менә мондый моментларны беләм. Бит менә мәсәлән миңа киләләр икән консультация, мастер-классларыма, әйме? Кызларга мин әйтәм. Сез әле тормыш иптәшләрегезне менә шушындый мөнәсәбәтләргә алып килеп җиттергәнче, әле җитте дигән сүз әле ул идеаль булган дигән сүз түгел, 3 ел кирәк, Гөлнара. Күз аңлап китерәсеңме? Минем иптәшемә әйткән кебек иттереп җавап биреп, аны кырт туктатырга өйрәнергә 3 ел кирәк. Башта аны ипләп кенә әйтеп карыйсың. Әле ул һаман дәвам итә, әйме? Аннан соң тагын менә аны ипләп кенә адымнарны башларга кирәк. Ул син менә кайттың да минем бүген көне буе гел яхшы гына уйлап йөриячәкмен дип уйлап булмый ул. Әле һаман әйтәләр бит теге агулы кешеләр диләр бит, русчасы токсичный люди. Аларны бик узак үзгәртергә. Алар киләләр, иллюзия мин кешеләр турында гел начар уйлыйм. Менә сүгенергә дә мөмкинмен. Әйме? Минем кешеләр турында бер җүнле фикерем юк. Миңа көн дә ошамый, киемем дә ошамый, үтеп барган менә кешеләр дә ошамый, менә беркем дә ошамый. Һәм менә алар үзгәрергә киләләр. Көннәрдән бер көн алар күрәләр, менә кешеләр елмаеп йөриләр, минем дә үзгәрәсе килә. Һәм аларны менә шушы халәттән чыгарырга бик озак терапия кирәк, Гөлнара. Кешенең теләге кирәк иң беренче. Менә уянган икән безнең караучыларыбыз, тамашачыларыбыз арасында да уянган икән фикер. Мин дә шулай яшәргә телим. Булды. 50% хәл ителде аның. 50%-ка адым гына ясайсы калды дигән сүз. Алексей Анатольевич Бабаянс, менә бөтен дөнья танылган психолог, әйме? Мин, әлхәмдүлилләх, миңа шундый аның белән танышу мөмкинлеге булды, әйме? Бәхете татыды дип әйтәм инде. Ул әйтә, әгәр дә иллюзия кешенең башында нинди дә булса үзгәрешкә, ниндидер үзенә әйтергә кирәк, алга таба хыялынамы, планынамы, максатынамы уй уяна икән, 50% ресурс инде бар дигән сүз. Менә уй гына туды, булды. 50% бу хәл ителде дигән сүз. Алга таба адымнарны гына ясап бетерәсе кала. Яхшы, менә мин кемнедер күрдем ди. Шундый ул миңа ошады, аның тормышы ошады, һәм мин әйттем, мин дә шулай яши башлыйм. Негатив уйларымнан баш тарттым. Көн сайын мин бик уңышлы кеше дип әйтеп утырып кына уңышка ирешеп буламы соң? Менә хәзер 2 төрле эксперимент эшләгәннәр. Эксперимент эшләгәннәр бер шәһәрдә 2 хатын-кызны чакырганнар, әйме? Һәм аларның икесенең дә, мәсәлән, үз бәяләре 1 балл. 10 баллы шкаладан 1 балл. Һәм берсенә әйткәннәр, син көндә иртән юынганда көзгегә карап, тавыш белән, вслух дип әйтәбез инде, тавыш белән, мин матур, мин үзгәрешләргә әзер, мин үземнең тормышымны кулга алам, мине яңа үрләр көтә дип кычкырып әйтергә кушканнар. Икенчесенә шушы әйберне уйларга гына кушканнар. Әйме? Һәм 1 айдан соң күрешкәннәр.
Үзенә кычкырып, вслух дип әйтәм инде, тавыш белән әйткән хатын-кыз киемнәрен үзгәрткән. Бөтенләй үзен икенче төрле тота. Чәчләрен юган, үтүкләгән, булай әйтәм инде, буяган һәм башкалар матурлаган. Менә шул дәрәҗәдә баш мие Гөлнара безнең, әйме, бик акыллы булса да бик ялкау орган. Аңа уйлап йөргән генә баш мие ышанмый. Баш мие кычкырып вслух әйткәнне ышана. Шуңа да бит инде безнең әти-әниләребез әйтә икән, мәсәлән, анда шул ук, әйдә, минем мисалны кабатлыйга, әйме, эшләмәгән эштән шайтан көлгән. Әни миңа әйтте, әйме, минем башыма сеңде ул. Мин аны уйлап йөрсәм, әле минем башыма сеңмәси, мәсәлән, укып кына алган булсам, мәсәлән, инде, әйме. Менә нәкъ тавыш баш миен әйдәүче, өндәүче, эшләтеп җибәрүче двигатель. Тавыш баш миенә хуҗа булучы. Менә депрессиядә булган кешене дә уйласаң гына да, әйме, ул баш мие аңа хуҗа. Улай аңа әйтә: ят, йокла, ял ит, бер кая эшләмә, бер нәрсә белән дә шөгыльләнмә. Мәсәлән, баш миеңа хуҗа булды. Димәк, менә, минем кебек кеше, мин баш миенә хуҗа. Мин аңа әйтәм: тор Илүзә, матур күлмәгеңне ки, матур костюмыңны ки дә, чәчләреңне яса да Казанга Гөлнара янына бар. Менә күрәсеңме, мин баш миенә хуҗа. Бит күпме минем тормыш иптәшем мине, әллә барып йөрмисеңме соң? Нык мәҗбүриме анда барырга? Ураза да. Ураза да. Шуңа хәзер юлдайрак шушы кирәгеме сиңа? Әйдә инде, бүген иртән дә уяндым, урыным шундый жылы. Нияз кайымның куенында ятам, әйме. Әйме, аланы рәхмәт. Шын, менә каршылыклар. Минем бит баш миенә хуҗа. Шуңа күрә менә бу ике моментны игътибарга алырга кирәк. Син хуҗамы баш миенә, әллә баш мие сиңа хуҗамы? Димәк, мин үземә нәрсә рөхсәт итәм? Менә нәрсә рөхсәт итәм үземә? Ул бит әле бик кызык шундый сорау, әйме. Хәзер яшьләр арасында шундый тенденция китте, Гөлнара, әйме. Ул әлеге дә баягы шул аңлылык һәм аңсызлык белән бәйле инде, әйме. Бер көнне миңа бер әни килә консультация һәм ул әйтә: Илүзә, нишләтәсез сез яшьләрне? Мин нәрсә эшләтәбез? Тәртип бар да. Минем кызым дие, 6 айлык баласы бар дие. Бүтән җирне, бүтән үйләрне теге стикер, кагазьләр бар бит әле, язып тутырды дие. Мин иң яхшы хатын, мин иң яхшы ирне лаеклы, мин иң яхшы мөнәсәбәтне лаеклы, мин фәлән. Һәм үзе ди, бармакка бармак сукмый, бер әйбер дә эшләмәенчә өйдә ята ди. Ашарга әзерләми, дөнья җыештырмый. Менә бит мин рөхсәт итәм дигән әйбернең дә, әйме, дөрес итеп аңларга кирәк. Мин үземә нәрсә рөхсәт итәм. Менә хәзер шушы өлештә, әйме, һәрбер кешенең үз ресурсы бар. Мәсәлән, мин аны кызык кына сезгә мисал белән китергә мөмкинмен. Менә бара дие әйтергә кирәк, бизнес тренинг әйдә шулай әйтик. Һәрбер урын бит анда төрле бәядә. Мәсәлән, беренче урын булсын ди 10,000, алга 9, 8, менә шул артка хәтле 1,000. Концерт билетлары кебек. Менә хәзер иң арттагы кешегә янына бара да тренер һәм сорау бирә: син нишләп бу арттагы урынга утырдың? Нишләп син үзеңә беренче рәтне рөхсәт итмисең? Һәм ул аның йөрәгенә, күңеленә инә белә кадаган кебек була. Бит менә мин кайбер тренерларны бәлки генә фаш итәрмен монда, әйме? Бит аның беренче менә бүгенге килгән тренингка аның менә шул арттагы тренинг урындыклык ресурсы. Менә без үзебезнең ресурстан чыгып, үзебезгә рөхсәт итәргә тиешбез. Менә ул кызның да ресурсы өйдә аягын теге түшәмгә карап бармакка сукмай ята торган ресурс түгел бит аның. Менә күрәсеңме, мин үземә рөхсәт итәм дигәннең дә булырга тиеш. Нинди ресурстан чыгып? Мәсәлән, мин кызларга әйтәм: үзегез турында уйлагыз, үзегезне кайгыртыгыз, үзегез өстендә эшләгез, тәрбияләгез. Һәм алар әйтәләр: Илүзә, сиңа рәхәт. Синең атна сайын массажга барырга финансларың бар. Әйме? Мин үзем генә беләм инде, ничек миңа ул финанслар килә, әлбәттә, ләкин шулай да. Алар әйтәләр: Илүзә, сиңа рәхәт. Синең финанс мөмкинлекләрең бар. Син атна сайын массажга йөри аласың, атна сайын каядыр бара аласың. Менә мөмкинлекләрең. Мин әйтәм, сезнең ресурсыгыз. Мәсәлән, сез үзегезгә өйдә сама массаж дигән әйбер бар бит. Үзеңә массаж ясый аласың. Син табигатькә чыгып, һава сулап йөреп кайта аласың. Син өйдә гади, ләкин матур
халатыңны, күлмәгеңне кие аласың. Син гади итеп, ләкин матур итеп ризык әзерли аласың. Менә үз ресурсыңнан чыгып, матурлыкны үзеңә рөхсәт ит. Менә шул турда сүз бара, Гөлнара. Менә аны аңламый кеше. Рөхсәт ит үзеңә иң яхшыны дигәнгә, алар миллионнар күз алдына китерәләр. Яхшы әйтергә кирәк, сәяхәтләр күз алдына китерәләр, ничәдер 100 меңлек. Әйме? Миндә үз гомеремдә, мәсәлән, мине әллә кем итеп барыбер теге мөмкинлекләрем зур итеп күрсәләр дә, әйме? Үз гомеремдә без тормыш иптәшем белән беренче тапкыр узган ел ял итәргә бардык. Беренче тапкыр. Мин ул ял итүгә караганда, үзебезнең Агыйдел ярында ял итүне оештыруны мин үземә рөхсәт итәләдерим. Һәм мин аны туганнарымы җыеп, шуны эшлидерим. Менә нәрсә турында сүз бала рөхсәт. Рөхсәтнең шиген ничек киңәйтергә? Мәсәлән, 10нчы рәттән 1нче рәткә күчеп утырырлык мөмкинлекне булдырырга, яки самомассажердан атна сайын массажга йөрерлек иттереп мөмкинлекне булдырырга. Мин уңышлы, минем акчам күп, мин булдыра алам дип кенә аңа ирешеп булмый бит. Юк, булмый. Ул безнең әйтергә кирәк рухыбызны гына күтәрә. Ул безнең энергиябызны гына күтәрә. Мин булдырам. Мин шуннан да менә уңышка ирешәчәкмен дигән үзебезгә өндәү безнең баш мин уята гына. Бу сүз. Мин һәр вакыт әйтәм, башта уй туа. Менә сезнеңчә, соңгы рәттән беренче рәткә күчеп утыру уй туа. Һәм без соңыннан әйтәбез үзебезгә. Менә әйтәм бит, безнең тапшыру буенча барачак менә бу сүз, әйме? Аннары соң без үзебезгә әйтәбез. Мин икенче тапкыр тренингта беренче рәттә утырачакмын. Максат куябыз. Әйе, сүз белән, вслух, тавыш белән, ишетерлек итеп. Һәм менә бу әйберне без кабатлый торабыз, һәм үзебезгә билгелибез, нинди гамәлләр белән без бу максатка ирешәләбез. Тагын 3 фактор. Уйладык, әйттек, гамәлләр билгеләдек. Менә шулай гына бара. Һәм шул гамәлләрне тормышка ашырдык. Һәм шул гамәлләрне тормышка ашырабыз, без беренче рәттә 10 меңлек билет белән килеп утырабыз. Иншалла. Иншалла. Байлар психологиясе һәм ярлылар психологиясе дигән сүз дөресме? Әлбәттә. Чын мәгънәсендә. Ул әлеге дә баягы психологиясе түгел, ул мышление дип әйтәбез. Фикерләү. Әйе. Фикерләү дигән дөресрәк ул. Чын мәгънәсендә менә ул шул хәтле кызык әйбер. Мин дә бит инде дөресен әйткәндә, бүгенге мөмкинлекләремә чыкканчы гади авыл кызы идем. Минем өчен акча менә тир түгеп эшләнә торган, әйме? Һәм акчаны җыйган, менә алгачтан дип әйтәм, миндә акча булганда, аны кан калтырап тоту, әйме? Моңа җиткерергә, моңа тартырга, менә минем мөнәсәбәтем. Минем өчен акча менә калтырап торадыр ул. Минем күз образ, әгәр дә образ белән. Хәзер минем өчен акча ул шул хәтле рәхәтлек, иркенлек. Менә без фикеребезне акча турында үзгәртергә, теге байлар фикерләве, ярлылар фикерләве дибез бит, әйме? Алар бик нык аерылалар. Чын мәгънәсендә. Мин уйлыйдырым, әгәр дә минем 100 мең акчам булса, дип. Әйме? 100 мең акча булсаң, син тыныч буласың. Бер нәрсә турында уйламыйсың. Бер кая теге проблемаларың, борчуларың булмый кебек тоеладыр миңа. Дип уйлыйлар бит инде, әйме? Чынлыкта исә менә безнең ярлы дигән сүзне бик кулланасы килмәй инде. Мәсәлән, алар беләсезме ничек яшиләр? Алар алга максатны куялар да, менә мин 1 миллион отсам түгел, эшләсәм, менә шулай. Һәм аларның игътибар фокусы әнә шул 1 миллионда. Һәм алар менә бу көннәрен яшәмиләр. Күрмиләр дә, белмиләр дә нәрсә икән теге 1 миллион өчен, машина алыр өчен, чәй ичеп машина алдылар дигән кешеләрне ишеткәнез бармы? Шундый ни бар? Сүз әйтем. Чәй ичеп машина алдылар. Мин башта аңламам. Нинди чәй ичеп машина алган? Алар чәй генә ичеп яшәгәннәр, шуңа машина алгалар дигән сүз икән. Менә чәй ичеп машина алучылар, әйме? Мәсәлән, машинада гына аларның. Машина алсалар бик бәхетле булыр кебек булалар алар, әйме? Машина алалар да алар, әйме? Алла кайгыга баталар инде. Түләргә кирәк аны һәм башкалары, әйме? Юк исә бит, менә көндәлек байларның фикерләве бөтенләй икенче. Алар көндәлек белән яшиләр күбрәк. Көндәлекнең тәмен белеп, менә хәтта ул хәзерге халәтемдә дә менә мин әйтмим, мин шул хәтле мин иркен тормышта яшим дип әйтәм, ул әйме? Чынлыкта исә мин әгәр дә теге финансларны санап карасалар, әйме, кешеләр миннән кычкырып көләргә мөмкин. Просто мин бары тик миндә
артык канәгатьлек хисе бар. Шуның аркасында мин үземне бик иркен яшим дип уйлыйм инде. Һәм кешеләр мине ширеп байыган дип тә уйларга мөмкиннәр. Бар андый. Анда язучылар да инде, шундый фикер бирүчеләр дә миңа. Һәм менә чын мәгънәсендә, әгәр дә әйтергә кирәк, ярлы фикерен көндәлек тормыш белән яшәргә өйрәтсәң, әйме, ул байларча фикер йөртә башлый. Чын, минем андый мисалларым һәм клиентларым да бар хәтта, әйме. Һәм алар байлар кебек фикер йөртә башлыйлар да, шул үзләренең 100 сумнары белән, 200 сумнары белән, әйме. Канәгатьлек һәм алар үзләреннән дә сизмәстән окружение дип әйтәм, тирәлеген үзгәртәләр. Алар гап-гади кеше булалар. Минем бер мисалым бар, бер егет инде, әйме. Бик кызык, ул миндә 1 ел консультациядә йөрде һәм фикерен үзгәртте үзенең. Ул гап-гади авыл малае. Бүгенге көндә ул әллә нинди проектлар алып, шул проектларны тормышка ашыра. Миңа бөтен нәрсә ярый дигән фикерләү белән нарцисстлыктан менә икесе арасындагы шик нинди? Менә миңа бөтен нәрсә ярый дигән фикер, ул бит инде нарцисстлык, булай гына әйткәндә. Шул ук вакытта миңа бөтен нәрсә ярый экологичный булала. Менә шул экологичность, нәкъ тә менә шул нарцисстлыктан миңа бөтен нәрсә дә ярый дигән фикердән экологичность кешене айыра. Мәсәлән, миңа бөтен нәрсә дә ярый. Әлеге дә баягы теге фикергә кайтсак. Мин үземә бөтен әйберне дә рөхсәт итәм. Иң яхшы, мәсәлән, иң яхшы машинаны рөхсәт итәм ди, мәсәлән, мин үземә, әйме. Һәм мин иптәшемнән тынын буа-буа яхшы машина сорыйм ди. Иң соңгы модель. Менә бу нарцисстлык. Әгәр дә мин әйтәм икән, мин үземә яхшы машина рөхсәт итәм, һәм шул ук вакытта сорыйм, миңа гаиләмә зыян булмыймы? Иптәшемә зыян булмыймы? Авырлык китермиме? Менә шул әйбер, менә экологичность карала икән, менә ул вакытта мин үземә рөхсәт итәм дигән әйбер, әйме, шул хәтле матур гына. Хәтта бит ул менә мөнәсәбәтләрдә дә, әйтә, кайналар темасына аз гына кагылыйм әле. Чөнки безнең тыңлаучыларыбызга ул ошаячак. Кайтты кайнана янына килен. Мин үземә бөтенсен дә рөхсәт итәм. Кайтты, аякларын бөкләп диванга менеп утырды. Бер нәрсә дә эшләми, мәсәлән. Синең гамәлеңнән, синең үзеңне тотышыңнан, синең кайнанаңа, тормыш иптәшеңә, балаларыңа зыян юк микән? Менә бу әйберне дә. Мәсәлән, мин кайнаналарым белән әлхәмдүлилләһ бик нык яхшы мөнәсәбәтләрдә, хәтта миннән кызлар көләләр инде, апаларым, туганнарым да, син әнкәйләргә караганда әниләрдә кайнанамнарны әйтәләр инде. Күбрәк буласың. Мәсәлән, минем бер атнага ял алам икән, мин 2 кичне кунам үземнең әниемдә, һәм калган 5 кичне кунам әнидә, кайнана әниемдә. Әйме? Чөнки мин аны бик яратам. Менә мин кайтам, бөтен әйберне мәсәлән тәртиплим, әни белән бөтенесен эшлим, әйме? Соңыннан мин ятып алам. Мин үземә рөхсәт итәм. Менә ул ничек? Әйе, мин әнигә кайтып, рәхәтләнеп ял итәргә үземә рөхсәт итәм. Мин әнигә кайтып, нәрсә теләсәм фикеремне әйтергә рөхсәт итәм. Чөнки мин аны башта хөрмәт итәм, аннан үземә рөхсәт итәм. Мин анда кайтып, минем ниязым, балаларым кайтмаса да, мин кайтканда әтигә шалтыратып, әти мунча як, синең яккан мунчаңны яратам, пиннегеңне пешер. Менә мин анда кайтып, җәелеп ял итәргә үземә рөхсәт итәм, чөнки мин аларны бүтән вакытта үзем хөрмәт итәм. Менә бу үзеңә рөхсәт итү бөтенесендә. Тик башта хөрмәт итәм, аннары рөхсәт итәм. Рөхсәт итәм бөтен әйберне дә. Карамастан кемнәрнең нәрсә. Менә анысы инде нарцисстлыкка керә. Анда аның ахыры хәерле түгел әле, Гөлнара. Нәрсә белән бетерәм? Менә шул вакытта мин үземә рөхсәт итәм дигән әйбер, ул әйме, забирание, димәк, алам дигән сүз бит инде. Алам, бөтен әйберне үземә, әйме? Һәм шул вакытта кешеләрнең, мәсәлән, үзенә карата мөнәсәбәт бит инде үзгәрә. Һәм ул менә шул алган энергиялар белән үзе генә кала. Кашан без менә бирәбез, әйме, бүлешәбез, әйме, кешеләр ипләп кенә җыелалар безнең тирәгә. Һәм безгә хөрмәт ул вакытта арта. Без менә башта бирәбез, аннан кешеләр безнең белән тулыланалар, аннары алар бирә башлыйлар. Менә шундай энергообмен. Нәрсәдер алу өчен баштан бирергә кирәк. Бер сүзсез. Менә нарцисс ул ала да көннәрдән бер көн. Ул бит энергия алу тухнет диләр. Начарлана анда, начар ис чыгара башлай ул энергия. Чын бит ул.
Шын-шынлап. Мәсәлән, миңа мәхәббәтне ала, игътибарны ала, бер мәлне ул кешедән начар иш килә башлый. Шын мәгънәсендә кыяфәтеннән аның кырында торасы килмәй башлый. Мин әйтмим теге шын мәгънәсендә физик яктан инде. Шынлыкта энергия ягыннан аның янында торасы килмәй башлый. Аның белән сөйләшәсе килмәй башлый. Нык агулана ул. Чөнки ул менә һәр вакыт ала миңа. Бер көнне миңа бер кыз яза. Илүзә, мине Аллаһ Тәгалә бәхетсез итеп яраткандыр инде. Юк. Менә токсичный идек, агулы берникадәр, әйме. Ул да миңа бирмиләр, миңа игътибары юк, миңа фәлән, миңа төгән, менә шулай гел. Син мин әйтәм, менә тарата башла ипләп кенә. Җаннар бит мин әйтәм ишеңдәге энергияң. Аны чыгарга кирәк, мин әйтәм, син берникадәр начар ис килә башлады, мин әйтәм синдә. Тик менә гел кешедән генә игътибар итеп тору, ул бит инде аерым тема гомумән. Әйе. Мосы турында без синең аерым сөйләшәбез. Яхшы. Шулай аерым кызыклы тема. Тормыш нинди кешеләргә бүләк ясый. Менә кайберәүләргә чынлап та бөтенләй бер җиңел генә бирелә кебек. Мин үземнән мисал китерәм, университетта укыган елларымда. Дус кызым белән бергә яшәгән вакытлар булды. Ул унда ятып йоклый иде. Иртә белән барып имтиханны 5-легә тапшыра иде. Мин мәсәлән төнге 2-3 хәтле укыйдым һәм имтиханда да шактый авырлык белән биреп чыгарга мөмкин иде. Мондый мисаллар күп китергә мөмкин һәркемнең тормышыннан. Менә кемгәдер бөтенләй бер шундый җиңел генә бирелә кебек. Менә аның каршына подноска салып китереп куялар бөтенләй берне. Кемдер тырыша да бер нәрсәгә дә ирешә алмый. Менә нинди кеше бүләк итеп ала тормышны? Тормышның яхшылыклары. Безнең бит бөтенләй төрле. Энергияларыбыз төрле, әйме? Һәм шулай ук мөнәсәбәтләребез дә төрле. Менә шушы бүтән критерийларга да кагыла дип әйтсәм дөрес була. Бүтән критерийларда үзенчә. Мәсәлән, табигатьтән була кешенең солы, энергиясе була, әйме? Аңа бөтенләй бер җиңел бирелә. Һәм ул тормышка җиңел карый. Тик менә Гөлнара шундый кызык әйбер бар. Безнең бит әле менә әйтәм инде. Мәсәлән, безнең үзебезнең тормышыбызга бирелгән ризыгыбыз бар. Менә шул әлеге дә баягы уңыш и так далее бөтенесе дә инде, әйме? Ул безгә иң башында бирелеп куярга мөмкин иде. Ахырда без утырырга мөмкинбез, әйме? Яки без башта тырышабыз, килми, ахырда килеп бетергә мөмкин, әйме? Кемгә ничек бирелә, менә шуның белән дә бәйле ул. Һәм менә миңа хәзер бөтенесе дә бирелә бит әле. Гомер ахырында да шулай була дип уйларга ярамый. Бер качанда. Менә сиңа ул хәзер бирелә, Алла сакласын, гомер ахырында алай булмаска да мөмкин. Менә шундый, менә барыбер дә Аллаһ Тәгаләнең бирүе дә бар, әйме? Һәм кеше энергиясе дә бар. Шул ук вакытта безнең мөнәсәбәтебез дә бар. Менә мин моңа хәтле уйлаган булсам, акча миңа авыр килә, тырышлык белән килә дип уйлаган булсам, мин үземнең күрсәтмәләремне үзгәрттем дә, мине шикләүче күрсәтмәләрне. Хәзер миңа бүтән әйбер рәхәт, җиңел. Менә минем кечкенә кызым шундый кызык әйбер әйтә. Әнием, син җылмаеп, көлеп, менә шулай рәхәт кенә эшләп бирисең, һәм сиңа акча эшлисең, һәм сиңа акча килә. Менә мин дә сиңа шул моментка игътибар иттермәкче идем. Безне караучылар да, тыңлаучылар дөрес аңласыннар иде. Ул акча җиңел килә дигән сүз, бер нәрсә дә эшләмичә килә дигән сүз түгел. Демәк, син ул эшне рәхәтлек белән башкарасың. Рәхәтлек, менә. Авырлык мөнәсәбәт, минем тагын эшкә барасым бар, инде тагын шул усал начальник каршына барып утырасым бар инде дип уйлап түгел. Мин бүген уяндым һәм рәхәтлек белән эшкә барам. Мин эшне яратам. Әйе. Мин аңа мөнәсәбәтемне үзгәрттем. Әйе. Менә әгәр дә синең әйтәләр бит әле, әгәр дә син ситуацияны үзгәртәлмәйсең икән, ситуацияга мөнәсәбәтең үзгәрт. Мин дә ситуацияга мөнәсәбәтемне үзгәрттем. Менә шул әлеге дә бая күрсәтмәләремне үзгәрттем, мөнәсәбәтемне үзгәрттем. Шуның аша мин һаман шулай ук, әгәр дә тезеп чыксаң, минем бер көндә эшләгән эшемне кеше бер атна эшли. Онт әгәр, шын мәгънәсендә, әйме? Иманым камил. Мин бер көндә шуны эшлим, ләкин мин аны шул хәтле җиңеллек белән елмаеп, рәхәт итеп эшлим, чөнки мин аны яратам, чөнки мин аңа мөнәсәбәтем. Хәтта менә Гөлнара юри генә бер әйберне, әйме, мин бик чисталык яратам инде. Идә шул ялтыратам инде, әйе. Үлеш. Минем тормыш иптәшем дә әйтә инде. Син мине бер сукмактан гына йөртерең дип көлә инде. Менә шунда да без менә шуның буенча да, әйме, үй җыештыру бит рәхәт әйбер түгел. Кешеләр яратмыйлар аны, мин дә яратмыйдыр. Җинем сөймәйдер. Әйме? Һәм көннәрдән бер көнне мин үзем өчен хәл иттем. Кара әле әйтәм Илүзә. Син бит чисталык яратасың. Чисталык яраткач җыештырырга кирәк. Әйе. Чисталык яратканга җыештыруны да ярата башладым.
Көннәрдән бер көнгә шундый миңа аңлылык, ачыклык килде. Мин җыештыруны ярата башладым. Җыештыру минем өчен ләззәт. Аннары ялан аяк идәнеңнән йөрисең, шук та беркми. Әйме? Менә бер көнне миңа консультацияга бер егет килде. Ул заводта эшли, ләкин бик нык яхшы хезмәткәр, хезмәт хакы да бик нык яхшы икән инде. Тик әйтә, ой, шундый авыр йөрүзә, туйдым, җинем симей. Ул анда болгарка белән эшли, нәрсәләр кисә инде. Шулай дип аңладым инде. Мин анда ират эшләрендә бик белгеч түгел. Шуннан хәзер без әйтәм сиңа эшеңә фикерең үзгәртәбез. Нәрсәләр ошый әйтәм эшең? Хезмәт хакы ошый. Хезмәт хакы әйбәт. Нәрсәләр менә бу хезмәт хакыннан әйтәм син нәрсәләр эшлисең? Мин әниемә дие фатир алдым. Аның акчасын түлим ди инде. Үземә машина алдым, аны түлим. Әйтәм, хәтәр икән синең әйтәм хезмәт хакың. Әйбәт ди. Но менә шунда барып, тик әнә шул барып, шул менә тимер авыр эшне эшләргә ди, авыр миңа. Әйтәм, акчасы яхшы бит. Акчасын, менә акчасы аша барасың, иртәгә мин әйтәм, рәхмәт әйтә эшләтеге тимереңә. Ул аның менә күрә, аның игътибар фокусы тимердә генә. Әйме? Шуннан соң менә шушы тимер болгарка дип әйтәм инде, биргән акча һәм аның рәхәтлеген ул уйламый. Шуңа күрә эшен җинен симей. Икенче көнне миңа яза Илүзә, мин бүген рәхмәтләр әйтә, ярата эшләдем һәм беләсеңме күпкә җиңелрәк. Менә күрәсең, әлеге дә баягы күрсәтмә, мөнәсәбәте үзгәрде һәм менә шул үзгәртүе генә тормышын, ул әйтә, син беләсеңме Илүзә апа, ул миннән яшь инде бик нык. Ул әйтә, беләсеңме Илүзә апа ди, менә шуннан соң ди, миңа мөмкинлекләр ачылды. Эшендә моны кушалар, тагын мондан бер эш бирәләр, моннан бер эш бирәләр ди, минем мөмкинлекләр ачылды ди. Мин эшемне яратам. Сен шулкатлы яратып сөйләсең үзеңнең клиентларыңны. Мин аларның чын мәгънәсен, һәрберсе беләсеңме, безнең бит инде Гөлнара клиентларның бөтенесен дә әгәр дә тарихларын сөйләгән сүзләрне истә калдырсаң, миңа әз генә кыйгаерга кирәк. Түбәтәем кыйгая чыгаймы. Шуңа күрә инде минем инде вакыт чистарынып та торырга кирәк. Тик менә кайберләре бик күңелгә кирип кала. Һәм алар белән аралашып торасың, аларны мотиватор булып торасы килә. Мин алар өчен бит инде аннан акча сорамыйм, ләкин мин үз теләгем, үз күңелем белән аларны менә шулай алып барасы килә. Чөнки беләсеңме, мондый момент бар бит әле. Мин аларны ниндидер нәтиҗәгә алып барам икән, мин күтәреләм. Алар мине күтәрүчеләр. Алар мине коуч-психолог буларак, беренче татар коуч буларак күтәрүчеләр, белдерүчеләр. Алар ул турыда сөйләп йөрмәсәләр дә, аларның энергиясе мине күтәрә. Мин аңа ышанам һәм менә шулай инде ярдәм итеп алып барам. Илүзә, әлбәттә син моның өчен акча аласың, бу синең хезмәт җимешең, ипиең. Шулай да без менә тапшыруыбызны караучыларга бер бүләк ясыйк әле. Әйдә син аларны һәм мине теләк теләргә өйрәтелме, шундый практик киңәшләр белән ничек дөрес иттереп теләк теләргә. Безнең тапшыруыбызның ахырында шундый ахыры хәтле караучыларга бүләк ясыйк. Искиткеч. Менә беләсеңме? Теләк теләүнең аның кагыйдәләрен интернет челтәрләрендә кирип карасаң, алар бик күп. Нык күп. Мин инде практика алып баручы коуч-психолог буларак төп берничә фикеремне әйтәләм. Иң беренче ул булырга тиеш позитив. Позитив, димәк, ул кайфны күтәрә торган булырга тиеш. Аны уйлагач кына да ишебездә күбәләкләр булырга тиеш. Безгә энергия бирә торган булырга тиеш. Беренче позитив. Икенчесе юклык формасы кулланмаска кирәк. Булмасын, килмәсен, менә анда, менә шундыйрак. Менә юклык формасы булмаска тиеш анда. Иң беренче димәк позитив, икенчесе юклык формасы. Частичка не дип әйтәләр бит әле. Менә шундый момент. Мәсәлән, мин авырмасам ярар ие, менә шундый. Мин сәламәт булыйм әле. Менә шундый. Мин үземә сәламәтлек телим. Мин үземә анда яхшы йорт телим. Мин анда менә шулай. Һәм бурычлардан котылу өчен ничек итеп әйтергә, мәсәлән, ипотека, кредитлардан. Аны күз аллау, ансы күз аллау белән эшләнә торган әйбер. Монда әле теге теләк белән конкрет мәсьәләләр ансы икенчерәк. Һәм өченчесе экологик яктан чиста фикер булырга тиеш. Берәүгә дә зыян салмый торган. Менә кай вакыт әйтәләр бит, менә шул күршенең фәлән анда теге ите ой, улый төне буе, менә ул юкка чыксын, мәсәлән. Булай да миндә, ул бит экологик яктан зыян, теләк чынга ашсын өчен ул позитив, югары вибрацияләрдә берәүгә дә зыян салмый торган,
hem әйткәнемчә барлык форматында булырга тиеш. Һәм аны инде мин алдым, мин аны эшләдем, мин инде шунлы булдым дигән формада күз аллау кирәк. Мәсәлән, мин синең белән тапшыруга хәтле сөйләштек бит әле машина турында, мин иптәшемә әйтәм инде. Нязым, көзгә әйтәм, минем яңа машина була. Мин әйтәм, күз алдына китерәм, ничек мин анда утырып барам, ул әйтәм иркен булырга тиеш, аның салоны ак булырга тиеш, ничек мин аның ишеген ачам, ничек мин анда утырам, менә шулай. Мин менә хәзер шундый машинада йөрим мин. Һәм беләсезме, шундый кызык хәл булды ул, машина кайта ди, 11 машина кайта. Берсе буш. Һәм ул әйтә, Ниязым әйтә инде, ачуланма алтыным ди инде. Ул машинаның нинди булуы, иче, тышы, мин белмим дие, нинди машина буш калганын, чөнки ул шундый моментларда алынды инде. Бик дефицитые дип әйтергә кирәк инде. Шуннан ул әйтә, мин инде яңа машина булгачтан, тышы нинди төстә, иче нинди төстә мөһим түгел миңа. Инде син гафу итәргә әзер барсың. Мин гафу итәргә әзер барсың, чөнки яңа машина, Шуннан соң машина кайтты. Голубой дип әйтәм, зәңгәр су төстә, иче ак салон, күн салон белән. Син теләгәнчә. Мин теләгәнчә. Менә шуңа күрә дә, әгәр дә без позитив эшлибез икән, уйлыйбыз икән, формалаштырабыз икән, барлык формасында формалаштырабыз икән, аннарысын берәүгә дә зыян салмаслык, һәм шул ук вакытта без аны энәсеннән җибенә хәтле күз алыйбыз икән, ул тиз арада килеп җитә. Шын мәгънәсендә, тик аңа инде хәрәкәтләнергә дә кирәк, әзрәк кенә теләк теләдем дә диванда яттым дигән сүз түгел. Менә шуңа күрә шундый чиракта, Гөлнара, һич шиксез, безнең мастер-классларыбызда гына да, без менә шулай күз аллау медитация дигән әйбер бар анда, кызларыбыз аннан соң бер ай эчендә Илүзә чынга ашты бит дип шалтыраталар. Димәк, дөрес иттереп формалашкан чыннан да хыялларыбыз, теләкләребез, озакламастан чынга аша. Рәхмәт, Илүзә. Безнең караучыларыбызның, тыңлаучыларыбызның да теләкләре шулай җиңел генә чынга ашсын дип телибез. Ул фикерләребезне яхшы якка үзгәртеп, безнең белән бүген беренче татарча коуч, танылган психолог Илүзә Әминова булды. Илүзә, без әле синең белән танышырбыз дип өметләнәм. Зур рәхмәт. Һәр сорауга җавап бар. Хөрмәтле тамашачылар, әгәр сезнең бу темага карата яки Илүзәгә башка төрле сорауларыгыз бар икән, әлеге видео астында үзегезнең сорауларыгызны һәм тәкъдимнәрегезне калдыра аласыз. Без аларны Илүзәгә җиткеребез һәм җавапларын да сезгә җиткерү юлларын табырбыз. Кабат очрашуларга кадәр.